Qayağına ğımır etsək de, həmmə biznin üs tırmış kazanı var. Yıraqtağı yakın kardeşler, yakındağı kızıqlı şahısler, kürnikli kişiler, tanılğan həm tanılmağan talantlar. Işıraşıp kürüşəbiz, söyləşip sirləşəbiz, şayarıp gülüşəbiz. Biz hər vaqıt kuyda, kub vaqıt yolda. Kuzğaldık mı? Gitti gəydi. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Янәшәбездә гомер итүче төрле һөнәрияләре, күркәм шәхесләр белән таныштырубызны дәвам итәбез. Казаннарда пешкән, һәр вакыт үзгә булган шулпаларны бергәләшеп татып карыйбыз. Бүген дә. Ә шулпа дигәннәре әнә шундый балчык, глина шөлмәкләрдә пешкәне булырга ышап тора бу юлысы. Çünkü geroyumuz alarına da şülmeklerin deyiyon başka küptürlü icadı təcrübeleri bilen bir rettən uz kulları bilen buldura, qop-qadi balçıqtan. Rəsim kartinasında yaxşılab yasab birə ol, kirək ikən, bürünğü kürkəm şəxislərini tismürləb kubisinşə. Tanış bulğız, tapşırıbız geroyu Fayz Rahman Qafurulu Kamalov, zatçı. Əyi naq minə zatlı əybirlər yasavşı ol, birinci şirətdə. Моңа өстеп кызыксынучан режиссер, кинематография өлкәсендә хайран яхшы белгеч һәм рәссам да. Соңгысына килгәндә, гади генә түгел, трансформацияләнгән сәнгатькә нигез салган рәссам. Һәм сынчы да ул, тапшыру герое. Кыскасы, шын мәгънәсендә рәхәтләнеп, тәмен табып, иҗат итүче, тырыш һәм булдыклы кеше бүген сезнең алда. Тормыш иткәндә Санкт-Петербург каласында да 30 елга якын, Казан шәһәрендә дә һәм Уфаларында да яшәргә, төрле җирләрдә хезмәт куярга туры килә үзенә. Ә хәзергә ул менә бире дә Татарстанның данлыклы сабаякларының миңгәрендә. Геройбыз белән кызыклы әңгәмәне тырыш булган өстенә тапкыр һәм шук кеше белән чын мәгънәсендә шүлмәкле, һич көтелмәгән аның тарафыннан сораулардан башлыйбыз. Матур җавапларына ният кылабыз. Шулук шүлмәкләр тирәсендә, кстати. Әйтегезче, Файз Рахман әфәнде, шүлмәк кәстрүлләрдән кай яклары белән аерылып тора икән? Сезнең иҗади ва фәлсәфи күзлектән караганда. Бик кызык сорау, конечно. Моны болай җиңел генә әйтүе кыен. Ну, болай красы кыскача әйткәндә, кәстрүл ул французлардан, урыслардан килгән костер деген сүзлерден килген Сауыт-саба. Тимирден ме ол, қалайдан ме? Абат шүлмәк, шүлмәк ол бұрынғыдан келген. Міне жерден қызыл балшықтан ясалған шүлмәкні біздің ата-бабалар қолланған, аңарда аш пішірген, аңарда нендейдір тәмлі өзінден энергетика білен пішірілген шүлмәгінде ол. Міне, вот. Anladın mı? Bala şaklarda, uzigiz yasağınlarda şülmeklerde pişirilgen rızıklarda avız itirge turu kildi mi? Nasibi buldu mu? Resmi Albert, ben bir şundu şurada üstüm. O vakitte öyle alıp uzgan çak... Şülmekler alıp uzgan zamanda. Ay, şülmekler alıp uzgan zamanda. O vakitte mındı kişkine şülmekler tuğul idi. Siz yasağın kibir. Ay, min yasağın kibir. Анда аш пиширу генә түгел иде. Аларда игендә саклаганнар, сүттә саклаганнар, йомыркаларны хәтта салып, базга куеп, яртышар ел сакланган сүлмәкләрдә сакланган. Һәм алар бик каты зур булган дип ишеткәнем бар дөрес бу. Нык дөрес. Менә ул вакытта без менә 5 бала үстек. Без инде зур-зур сүлмәкләр артына да, ишенә дә кирип каша идек. Кашкалак уйныйдыр. Кашкалак уйныйдыр. Чөнки бала шакта шулай бит инде. Аның әле тагы бер кызык мәгълүмат бар. Менә шушы сүлмәк ясаган балчык. Сүлмәк ясаган балчыктан менә хәзерге балалар шушындай пластмасс әйбер белән тишләрен кайыралар. Кашык, кашык. Кайыралар, кашыйлар,
Бұрынғы заманда шушындай ойыншықтар жасағандар балалар аузына тартқан бетінде. Анда ішінде шекер де қойылған болған. Ол аның білен тішін қойырып, ішіне вақ-вақ шушы мәдделер кіреді. И іштегі бүтін заразыларына зиып қуып шығарған. Тарихи шығанақларға тоянып сөз тұтсақ, біз бұйылысы саяхат қылған жерлік білен бейлі, емлі хәм данлықлы Саба районының өткеннәрі, кішілік дүниясы ұзғанлардың 14-ші ғасырына оқ барып тұташа. Яқындағы енешедегіне ташлары да табылған дейбізнің бүгінгі әңгімедәш. Әбу демек, бередегі ұл вақытта әлі шып-шын татар ауылында, шынки башқа милләт вәкілләрі соңырақ келіп орнаша береге, әлігі жерлікті дейім, шүлмә кәсаушылар яшағанларына ишәрейді. Әбіз ісе, көп нәрселер білен қызықтыншан геройыбыз білен, шулық шүлмәклер қақындағы әңгемені давам етеміз. Файзы Рахман әфенді, іші тіпкіне болса да халқымызның татар халқының шүлмәк сату ұйыны қақында білесіз. Сізнің хабардарлык һәм тапқырлыкны тикшерәбез. Ул ойыннарны мин белмейм, Альберт. Менә чын барлыкта ничек булганын хәзер мин сиңа исбатлап сөйләп бирәм. Так. Менә шүлмәкләрне хатын-кызлар эшләгән. Күбесенчә. Күбесенчә. Ирләр шул шүлмәкне базарга алып барып, сату өчен эшләгәннәр. Анарысын акчаларны алып кайтып, байып, үйгә кайткач, анда инде рәхәтләнеп, уйнашып, көлешеп, утырганнар, уйнаганнар. Менә анда әле шүлмәкне сатканда ирләр бит булай гына сата алмый бит, кешене чакырырга кирәк. Шушындый уен кораллары эшләгәннәр. Менә тавышын ишетеп карагыз әле. Келесі сұрау мұндайырақ болыр. Шүлмәк, бәліш, андылары да бар дүнияда. Нинди халықның ризығы екен бұл деп өлесіз? Шүлмәк дегенде, шүлмәк бізнікі, бәліш, аңсы да бізнікі. Татарнықы деп өлейм. Йоқ, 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 йоқ. Интернет шығанақлары өзбәкләрнікі дей. Бәрі қалла, бұл бит шанырлық хәл түгел. Ул бит чыннан да бездән үзбәккә күченгән булган булырга тиеш. Татарның шүлмәк башлы кәҗә әсәрен беләсеңме? Кем икән аның авторы? Альберт, мин Тукайның кәҗә белән сарык әсәреннән башка бүтән әкиятләрне белмим. Менә, кстати, менә үзегез ясадым. Үзем ясадым. Матур чыккан. Әтеге әкиятка килгәндә аның авторы Барый Рәхмәт. В любом случае, жауабыгыз үшін рахмет, Файзы Рахман әфенді. Алдағы сұрау мұндайырақ болар. Әгер де сабан тойда сіз ясаған шүлмәкне батырға, таяқ білен батырға дейім қойсалар, нық қойғырашақсыз ма? Білесің, Альберт, біздің шүлмәклер тезгіне батыла тұрғанлардан түгел. Не үшін шындай? Бәй, біріншіден, менгер жерлігіндегі балшықларда метал бек көп. Аны былай гына ватып булмый. А ватылса инде без тагы ясарбыз. Койга калмасын инде. Юк, бир тамчыда. Рахат кына булыр. Адресин генә әйткәндә, Альберт, хәзерге көндәге сабан туйларда пластмастан, тимердән, калайдан ясалган чүлмәкләр, ватылмый торган чүлмәкләрне ватырга тырышкан кешеләр күреп, нык борчуга калам мин. Эх, нинди шәп бит ула, шын балчыктан ясаған, шүлмәкләрне ватқандарын күру, шулай бит? Шулай, мына аңа бит китіріп суғасың, ул шүлмәкләр мең кисәккә таралып, шыртырдап китәргә тиеш. Мынә аның нинди матурлық булған бит заманында. Хөрмәтле тамашачылар, бүгін безнең әңгәмәдәш сабан туй шүлмәкләрен ясаучы Файз Рахман Камал. Әфәрин, бик жиңел оздыгыз. Сыңлап кына килгән, без уйнап кына ыштырган имтиханнарды. Молодцы!
Шүлмәк сүзен кулланудан кала шоя әйтеп бирелгән шоянлары да, шын күңелдән җиткерелгән җиттиләре дә сорауларның хайран күп явашак. Героебызга бүген. Һәм әлбәттә инде Фыга башлангач героебызның исеме шул ук хәреф әйдәп барган сүзләрдән торганнары да гадәттәгечә. Файзрахман фактлар белән эш итүшеме, әллә инде иҗат кешесе буларак яшырак хисләргә китүшеме? Икесе дә бар миндә. Birinci benim bilimim boyunca konstruktör olarak farklar bilen işitem. Hudojnik, resen olarak hislerge gidip varam indi. Dayanasız. Dayanam. İkisini de birleştirge şimdi. Mine, yana yönelişim de var benim. Transformasyalanan sanga dibatala. Bu indi fark bilen hisini birleştirip varlıkka kildi. İcatta sanga dibatala. Şolay mı? Ne şolay? Файзрахман фәнни дөньяда ниләр өстенлек итәргә тиеш дип саный икән? Бөтен дөнья өчен мин җавап бирә алмыйм. Әмма рәссам буларак, рәссамнар арасында безнең гүзәллек өстенлек итәргә тиеш. Гүзәллек бөтен дөньяны куткара да, саклап та кала. Менә бу картиналарга карап, мин моның чыннан да шулай булганлыгына инандым бит бүген. Файзрахман фамилиясе белән үзенең горурланамы? Ничек инде горурланмаска? Камал сүзе Камил сүзен алынган. Дөньяда ким генә төрле яктан Камил булырга теләми? Менә шушы мәгънәсенә генә карап та горурланып була. Горурланмый мөмкин түгел бу фамилия. Бер ничек тә мөмкин түгел. Молодцы. 1960-нчы елда Башкортстанның Шакмагыш районында дөньяга килгән Файзрахман Камалов Совет армиясе сафларында хезмәт итеп кайтуга Санкт-Петербург шәһәренә юллана. Бирдә ул данлыклы югары уку йортларында Санкт-Петербургның сәнгать һәм нәфис сәнгать академияләрендә белем ала. Әлеге шәһәрдә ул хайран зак гомер кичерә. Соңрак берничә ел Уфаның авиация институты студентларына эргономика фәне әсәрләрен ача. Бүгенге көнгә героебыз Татарстанда яши. Кампиридә киң карлы эш алып бара. Яшьләргә кино индустрия белән бәйле мастер-класслар оештыра, телевидение белән хезмәттәшлек итә. Ә хәзерге хезмәте һәм яшәешендә аның рәсем картина, сын һәм скульптураларга затлы затчы булуга өстенлек бирелә. Ял иткәндә музыкага да урын табыла. Татарлыгыңны чыгарып буламы? Пентатоника. Пентатоника. Ана рояльда бар бит кара клавишлар. Ага. Шул кара клавиш подряд баскаласаң, үскә баска. Татар моңа килә дә чыга. Шуның күк бунда да шул. Миңа Рөстәм дигән дустым, Шәмәрдән егете, синең якташың инде. Ялга барганда ялдан менә шушы инструментты минем өчен махсус алып килгән. Минем музыкал инструментларны яратканны беләрәк, менә дә уйнады. Менә тагы бер дустым китергән ие, Ильяс дигән монда авылдаш Самарканга барган. Самарканга барганда безне искә төшүреп, тоже минем өчен алып кайткан. Менә шулай дуслар даша инде. Шәриф Камал, Галиаскар Камал, күп санлы Камаллар әтендә кыскасы тагы бер күркәм Камалны. Янәшә бездә басып торган, тырыш һәм уңган булган героебыз Файзрахман Камалны да күреп беләбез хәзер тамашачым. Сезнең белән без дә якыннан. Героебыз үз иткән һөнәрләрнең берсе кинематография. Сәхнә кую, телевизион экраннарда оста итеп эш итү серләрен өйрәнү һәм белгәннәрен башкаларга өйрәтү. Композитор Сара Садыкова аның иҗатында хайран зур урын алып тора.
Сары алтынларга тең музыкаль иҗатын татар халкына күпләп бүләк итеп калдырган әлеге талантлы ханыма хакында 100 еллык уңайыннан айрым фильм төшерелә. Файз Рахман әфәнде катнашында. Безнең герой саллы гына Сара ханымның 141 җырын үз ишенә алган аудиоязмалар җыентыгында яздырган кеше. Әминем күңелне бер сүзсез 2 минут эчендә яулаганы, героебезнең режиссерлык сәләтен чагылдырган, моннан 8 ел элек дөнья күргән борынгы Болгар серләре фильмы булды. Карап тыңлап үтегездә ләззәт белән кабул итегез әле. Әлеге күп көч һәм сәләтен дә таләп иткән, аны дөньяга тудырганда иҗат җимеше. Сюда тянутся люди. Их манит какая-то таинственная сила, как будто здесь идет какая-то невидимая жизнь. Давно ушедших героев. Фильмны тулысы белән кызыктырган тамашачы рәхәтләнеп, социаль челтәрләрдән карый ала. Ә без героебезнең язмыш тормыш юллары буйлап барабыз алга. Кызыклы сорауларыбызга матур җавапларын көтебезеннән тукталыш ясап алганнан соң, нибары бер азга. Файзрахман әфәнде, фәрештәләр барлыгына ышанамы? Әлбәттә ышанам. Çünkü min özümün sanatımda yoğa yönelişte kubrak feristeler bilen beyli minnegen resimler yasadım. Allah'ını indi nige kindirge de küsürdüm. Feristelerini biz özü biz kuralmıyız. Yuğul abulay. Nindeyken kuz aldığına gidirip bulmay. Ama lakin Allah var hem Allah'ını min özümün sanatıma kirtem. Hürmetli tamaşaçılar, siz feriştelerini kub türlü itip, Fayz Rahman Efendi alıp bargan transformasiyelengen sanat yönelişi boyunca göre alasız. Hazır mına bizden ire yönde. Файз Рахман фильмнарның нинди жанрдагыларына үстенлек бирә икән? Мен инде элек-электән документаль фильмнарны карарга яратам. Үзем дә шул юнәлештә эш алып бардым заманында. Анда документаль фильмдә тарих, фән һәм үземә тәңгәл килгән бик кызыклы ачышлар күрәм мин анда. Ихтибар Киләсе сорау мондыйрак булыр. Файз Рахман әфәнде фольклорны ярата ахыры күрәм. Әлбәттә, Альберт. Менә башкорт курайында балачактан ук уйныйдырым. Әле дә булдыралсам, хәзер уйнап күрсәтәм. Файз Рахман фартук киеп, ал япкыштай алга элеп, аш су бүлмәсендә тәм-төм пешерүдән дә һич тартынмый бердә. Бигрәк тә үз ясаган шүлмәкләре булганда яннарында. Остары беткән инде ул. Балчаклардан камыр баса-баса. Ә без исә хәзер ул ясаган башкаларын, сын курчаклар, сувенир бүләкләр, рәсем һәм кабаттан картиналар тирәсендә. Бу ел бит гаилә елы игълан ителде. Әйдәгез сезнең скульптураларыгыздан, әкияти геройларыгыздан гаиләләр төзеп карыйк әле. Менә мәсәлән, Убырлы белән Шүрәлене кавыштырсак, нишегрәк булыр икән дигән минем шаян тәкъдим сорауга, әлеге әкияти геройларны бүгенге көнгә ясарга өлгермәгәнлеге хакында сөйләде. Һәм башкалары, шул исәптән чын тормыштан алынганнары хакында сүз тотты ул рәхәтләнеп. Әмма безгә диярлек таныш герой Сөембикә дә 80 төрле була ала икән. Күрегез, дуслар. Файз Рахман Камал хезмәттәшләре белән бергәләп бу темага төрле рәссамнарның картиналарын җыганнар бер тирәгә. Әлеге донясы булган ханымның күп төрле сокландыргыч сыннарын да булдырганнар бирде. Янәшәдә генә урын алган Сөембикә ханымның улы героебыз иҗат иткән үтәмешнең скульптурасы аеруча җанландыра.
тулландырасымак әлеге иҗади коллекцияләрне. Кстати, үтәмешнең бу бердәнбер сыны ахыры бүгенге көнгә. Бар Татарстанга диюм. Башка төр мәгълүмәт булса, хәбәр салуыгыз сорала дуслар. Иглан ителгән гаилә елы уңайыннан без дә аеруча игътибарлы әлеге темага. Гаилә елында моны бик белеп эш итәләр монда дуслар. Күрәсезме, нинди экспонат барлыкка килгән музейда. Гаилә дигәннән Файзрахман әфәнденең ике буй үскән улы бар. Олысы Ильяс Камал Кәрим Тинчурин исемендәге театрда хезмәт куя. Баш дирижер буларак. Композитор. Кешкене Салават исемлесе Казан авиация институтын тамамлап инженер булып эшли заводта. Соңрак ул дини елдан китә, 27 яшьлек Коръән хафиз, димәк Коръәнне яттан яхшы белеше әфәнде дә ул. Геройбызның ерак туганнарын искә алып, шәҗәрәләр җиткергәннәргә игътибарны юнәлтсәк, Башкортстанда дөньяга килгән геройбызның нәселе бер яктан данлыклы шәхес Шәйхзәдә Бабичка да барып тоташа. Ерак туганнар арасында аның күркәм мәгърифәтче Акмулла да бар икәненә. Көтелмәгән сорауларыбызның соңгыларын юлыйбыз бүгенгә. Матур тапкыр җавапларына ният кылып, гадәттәгечә. Файзрахман формал кагыйдаларны үтәргә тормыштагы кыенсынмыймы? Мин рәссам буларак формал кагыйда безнең өчен хас нәрсә түгел. Чөнки кирәк икән төнне торып та рәсем төшерүгә мөмкин без көндез көне буе йокларга да мөмкин без. Без формал кагыйда кешеләре түгел. Сәнгать ул шундый әйбер, бүген хис тула да, син эш эшли башлыйсың, ул югалса, эштән туктамасаң, әйберне материаллар гына бозасың. Файзрахманның финанслар, акчаларга карата булган мөнәсәбәте нинди? Менә мин акча турында әйтер идем, ул яраткан эшең белән, шул эшеңне җиренә җиткереп эшләсәң, шуңа ияреп акча үзе килә. Менә шулай булырга тиеш. Бәлки, бүтәнчә аны әйтеп булмый. Тырышырга кирәк, яратырга кирәк эшеңне. Яраткан сайын акчаң күбрәк булыр. Һәм тагы бер шаядрак сорау үзеңә. Файзрахман һәм фигура, Файзрахман һәм физкультура, Файзрахман һәм фурнитура. Бу төшенчәләргә дә мөнәсәбәтен белгәле геройбызны. Фигураны сакларга кирәк инде. Аны саклар өчен физкультура белән шөгыльләнергә кирәк. Ә менә мин җәйләрен ни өчен авылны яратам? Авылда күлләр бар. Күлләрнең саф сулары бар. Ул суларда мин шул хәтле чумырга яратам. Су астында балыкларның йөзен карарга яратам. Шуңадыр инде авылны сайлап авылда яшим. Менә фурнитура дигән сүзгә килгәндә, анда инде мәсәлә катлаулы. Анда менә ишек кеше буларак сез моны бик каты яхшы беләсез. Әйе, анда инде тормышка карап, аны яхшы үзләштердем дә инде мин аны. Менә алтыннан булсын ишек, ишекнең тоткасы хәерче була икән, начар була икән. Хатыннан уммаган ир атсыман. Теге ишек тоткасы кебек бөтен дөньяң шәлпәрәмә килергә мөмкин. Ай-ай, фәлсәфи җавап булды бу. Хәм Файзрахман әфәндедән файдалы киңәшләрен, телевизор караучы тамашачыларга юлланган файдалы киңәшләрен дә эшетеп үтик әле, мөмкин булса. Һәр беребезнең дөньяда бөтен кешенең бөтен яктан да иң кадерле аның сәламәтлеге. Менә шушы сәламәтлекне саклар өчен мин менә шушы авылда яшәгән кешеләр инде аларга кыен түгел. Шәһәрдә әзрәк кыен булса да, менә шушы тол чыбыгын аны яскыны җыу әйбәт, менә иртә башлады. Хәзердә бик файдалы ул. Сишендерәсең дә, 1 литр суга кайнатып 5 минут, шуны көндә әз генә бер 20 грамм иттереп исеп куярга кирәк. Беренчедән бу натуральный аспирин.
температура болса, шулук температурасын да түшүрө. Хәм бу инде бүтүн сирлерден дә каршы тура торган әйбер. Әшишендирелгән тал шыбыкларыннан моңа үстәпәне. Кәрзин дә урып була. Шулай бит? Нәкъ шулай. Шушы орында хөрмәтле тамашачылар сезнең белән дә бүгенгә хушлашып торам. Файдалы киңәшләрне һич җәлләмәс, иҗат итеп ихластан һәм яктылыкка омтылып яшәүче геройыбыз хакындагы безнең җылы нурлар тулы телевизион хикәя күңелләрегезгә хуш килгәндер дигән өметле теләктә калабыз. Исән сау булыгыз, кабаттан бик тиздән кызыклы. Сезнең белән безнең игътибарга лаеклы геройлар белән очрашканга кадәр.